Әминә Бикшантаева үрдәк беренчелекне алган. Bir künni sıyır bilen kеше yanına tavuk bilen үрдәк килеп туктаганнарда яңа хәбәр белдергәннәр. Ең бірінші болып, кәже ақырарға тұтанған. Мені шоныдай матур етіп жыралап көрсетірмін. Бүтінісі хайран қалыр. Деген кәже. Әмин йөгөрү ярышында катнашырмын. Деген сыйыр мөгри-мөгри. Минем жырлап караганым бар инде. Бу юлы биетте күрсәтергә кирәк. Деген тавык. Мин белмәгән эшкә кысылмыйм. Сәхнәгә чыганда бак-бак-бак итеп бакылдап күрсәтим. Шул җиткән. Деген үрдәк. Менә икенче көнне буларның һөнәрләрен тикшерү өчен комиссия килгән. Аю бабай күзлеген киеп, бик игътибар белән күзәтеп торган. Төлке беркетмә язган. Кәҗәнең бакырганыннан күргәч, бөтен кеше дә шаркылдап көлгән. Бу тавышым белән абзарында гына акырып ятырга кирәк сиңа, дигәннәр. Сыйыр йөгерергә чыккач, абынып егылган. Тавык та бимәкче булган. Шалы шатлап, мәтәлеп киткән. Үрдәк сәхнәгә чыкканда үзенчә бакылдаган, аңа барысы да гөр килеп кул чапканнар. Һәм үз телендә матур итеп шигырь сөйләгәне өчен аңа